Сәлем, карантинның инде 4-нче атнасы китте һәм табигый ул безнең тормышка шактый зур үзгәрешләр китерде. Һәм шул үзгәрешләрнең берсе эш эзләү һәм эш белән тәэмин ителешкә бәйле. Белгечләр фикеренчә, белгечләр әйтүенчә, Казанда Россиянең башка шәһәрләре белән чагыштырганда эш эзләү 1,5%-ка активлашкан. Һәм конкретрак саннарга килсәк, мисал өчен, эш эзләү һәм эш тәкъдим итү сайтларында 33 мең кеше аның күпмеседер яңа резюме калдырган һәм күпмеседер инде булган резюмеларын яңарткан. Һәм аларның күпмесенәдер бер өлешенә приоритетта эшне мөмкин кадәр тизрәк табу торса, икенчеләре инде хәзер булган эшләрен башка эшкә кызыклырак тәкъдимгә алыштырырга өметләнәләр. Һәм нинди өлкәләр белән кызыксынучылар артып киткән соң, иң беренче чиратта ул дизайн өлкәсе, аннары күңел ачу һәм мәдәният, һәм өченче урында туризм. Туризм дигәннән, күптән түгел массалы күләм мәгълүмат чараларында шундый хәбәр таралды, имеш Төркия шведский стол һәм all inclusive системасыннан баш тартырга җыена. Әмма борчылырга урын юк. Төркия ательерлар федерациясе җитәкчесе Сурури Чорабатыр сүзләренчә, алар аннан баш тартырга җыенмыйлар, барысы да тәртиптә. Алар бары тик отельләрдәге санитар гигиена кагыйдәләрен тикшерүне һәм тәртиптә тотуны көчәйтәчәкләр, күзәтүне арттырачаклар. Һәм социаль дистанцияны тикшерү көчәйтеләчәк. All inclusive һәм шведский столга беркем дә тими, борчылмагыз. Һәм алар әйтүенчә, әле бу хәлләр тамамлангач, пандемия тамамлангач, отельләр тиз генә кешеләр белән тулмаячак, отельләрдә кешеләр аз булачак, шуңа күрә бу кагыйдәләрне саклау һәм тәртиптә тоту аларга җиңел булачак. Быел, ягъни 2020 елгы республика ифтары яңа үзенчәлекле форматта узачак. Пандемияга бәйле рәвештә күп кеше җыелу мөмкинлеге булмаганлыктан, быел оештыручылар форматны бераз үзгәртергә булганнар. Һәм быел волонтерлар көн сайын 1000-гә якын ланчбокс әзерләп, әлеге ланчбоксларны Зәкәт хәйрия фондына, Мөселман диния нәзарәтенә һәм районнарның мөхтәсибәтләренә өләшәчәкләр. Һәм алар инде үз чиратында әлеге ланчбоксларны тиешле адресларына таратып чыгачаклар. Һәм шул рәвешле оештыручылар быел узган елга белән дә чагыштырганда күпкә күбрәк кешене җыярга, тупларга уйлыйлар. Узган ел республика ифтарында барлыгы 15 мең кеше җыелган булса, ягъни монда килү генә күз алдында тотылмый инде гомумән катнашучылар. Бу елны 30 мең тирәсе җыелыр дип өмет итәләр. 28 апрель көнне Россия Федерациясе президенты Владимир Путин халыкка мөрәҗәгате вакытында 28 апрель көнен ашыгыч ярдәм хезмәткәрләре көне итеп билгеләргә тәкъдим итте. Һәм шул ук көнне Мишустин, безнең яраткан Мишустин, аны указга кул куйды һәм менә бүгеннән, бу елдан алып 28 апрель көн ашыгыч ярдәм хезмәткәрләре көне. Бу инде без сезгә акчалата да, башка бер ничек тә ярдәм итә алмыйбыз, тик менә рәхим итеп алыгыз, сезнең көнегез бар, бәйрәм итегез шунда дигән сүздер инде. Пандемияның ниндидер шартлы гына булса да файдалы һәм яхшы яклары бар. Мисал өчен, Испанияда коронавируска бәйле рәвештә үгезләр белән сугышларны, ягъни бой зубыками була инде, тыйганнар, туктатканнар. Һәм Таиландта туристлар өчен күңел ачу чарасы буларак кулланылган филләргә утырып йөрүне шулай ук бетергәннәр. Бу әлбәттә аңлашыла инде, хәзер коронавирус пандемия булгач, ул бөтен чаралар вакытлыча туктатылды һәм монда төп сүз вакытлыча. Әмма искиткеч яхшы булыр иде, әгәр дә бу тенденция дәвам итсә һәм кешеләр башкачарак карый башласа мондый күңел ачуларга һәм алар табигый рәвештә әкренләп бетерелсә һәм туктатылса. Шуның белән шул. Сау булыгыз.